Хотела сказать спасибо огромное такому большому количеству людей, что собралось. И вообще Анвар Нургалиев самый лучший. Очень душевный человек. И Hürmetli minем, yaratgan tomoshachilarim, Мәскәүлеләрем минем. Зур рәхмәт безгә шулай мине зурлаган өчен. Мәскәүдә генә түгел, бөтен җирдәге барлык тамашачыларым сезгә бик зур рәхмәт. Сездән шундый яктылык килә, нурлар очына, аны тоя белергә генә кирәк, тоерга гына кирәк. Рәхмәт сезгә шундый булганыгыз өчен. Син минем сагышларым, син генә